Исәнмесез, эфирда Жұмға күн яңалыклары, студияда Роза Хабибуллина, алга таба төп темалар турында кыскача. Закон бузуу очраклары турында хәбәр ит һәм акча эшлә. Шәһәрдәшләр ничә сум эшләгән, Гүзәл Шихапова ачыклады. Тош йорт урынында күмер, янгын аркасында 4 кеше янып үлде. Сәбәпләре безнең сюжетта. Азрак салган вакытлар буладыр. Һәрбер катнашучыга монда бүләк булачак. Катнашырга тырышыгыз, газета журналларга язылыгыз. Татмедиа акционерлык җәмгыятендә язучылар арасында яңа акция старталды. Кайбер шәһәрдәшләр дәүләт хезмәтләре сайтында шелтә урнаштырып атнасына 8 мең сум акча эшли. Халык контроле бүлегенә алкоголь сатуда закон бузуу очраклары турында материал урнаштырып 1 мең сумнан 3 мең сумга кадәр акча алырга мөмкин. Шәһәрдәшләр инде 150гә якын шелтә белдергән. Гаилә бюджетын арттыру өчен нәрсә эшләргә Гүзәл Шихапов белеп кайтты. Бу атнада гына тагын бер закон бузуу очрагы теркәлде. Кибеттә кичке 10-нан соң сыра сатканнар. Эшмәкәргә карата 5 мең сум штраф салдылар. Шәһәрдәшебез 1 мең сум акча эшләде. Бер авырлыгы да юк диләр алкоголь инспекциясында. Иң элек дәүләт хезмәтләре сайтына теркәлергә һәм материалны урнаштырырга кирәк. Кибет яки кафеның адресын күрсәтү сорала. Эшмәкәрнең законы ничек бузуын да аңлатырга кирәк. Бу хәбәрне алгач, алкоголь инспекциясе белгечләре объектка тикшерү белән бара. Әгәр шелтә дөреслеккә туры килсә, хәбәр итүчегә акча түләйләр. Ел башыннан шәһәрдәшләр сайтка шундый 150 хәбәр урнаштырган. Мәгълүматның 3тән 1 өлеше дөреслеккә туры килгән. В основном это жалобы на ночную продажу алкогольной продукции в магазинах. Индивидуальные предприниматели нарушают закон по реализации пивной продукции в неустановленное время. Также поступают жалобы о реализации алкогольной продукции без лицензии. И, конечно, продолжают поступать жалобы по реализации спиртосодержащей продукции двойного назначения. Мәгълүмат җиткерүчеләргә түләр өчен республика бюджетыннан 1 миллион сум акча бүленгән. Шәһәрдәшләр 100 мең сумга якынын үзләштергән. Гадәттә мондый хәбәрләрне бер үк кешеләр җибәрә. Кайберәүләр шул рәвешле акча эшләп булганлыгын белми дә, ә кайбер шәһәрдәшләргә барыбер. Я, по крайней мере, не покупаю, я не знаю. Да нет, я в таких, в принципе, проектах вообще не участвую, потому что сам не пью. Вот, и мне, в принципе, неинтересно это. Я бы участвовала не обязательно за деньги. Если бы такое видела, это серьезный вопрос. Можно даже без денег участвовать. Кизбилянбек жүрмейм, да, это семья-то вакыт юк нелерге, выделяттарга. Саат 7-ге, 8-ге хәтлеште, кайтасың да жыклыйсың дөрестән әйткәндә. Юк. Бесполезно йөрергә. Актив шәһәрдәшләр ярдәмендә эшмәкәрләргә 250 мең сум тирәсе штраф салынган. Зур күләмдә алкоголь конфискацияләнгән. Түләүләрнең күләме кулланудан алынган алкоголь микъдарына да бәйле. Әгәр әлеге очрак буенча җинаять эше дә кузгатылса, шәһәрдәшләр 3 мең сумга кадәр акча эшли ала. Бу проект үзен акласа, аны киләсе елга да дәвам итәргә телиләр. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Шелтәләрне интернет ашагына түгел, турыдан-туры алкоголь инспекциясына шалтыратып да белдерергә мөмкин. Бер шәһәрдәшебез шулай эшләгәндә. Бүген инспекторлар Sky Lounge ресторанына әлеге хәбәрне тикшерергә барды. Эшмәкәр дөрестән дә спиртлы эчемлекләрне лицензиясез саткан. Белгечләр 40 шешә алкогольне әйләнештән алды. Бу 20 литр спиртлы эчемлек, шампан шәрабе, коньяк һәм башка эчемлекләр. Данный предприниматель уже неоднократно привлекался за подобные нарушения. По факту в отношении индивидуального предпринимателя будет вестись административное расследование по части 2 статьи 14.1 КоАП РФ. Возможно, вынесен по решению суда штраф в размере от 4 до 5 тысяч рублей и изъятие данной алкогольной продукции. Шәһәр суды прокуратура сорауы буенча берничә бинаны эксплуатацияләүне тыйды. Алар куркынычсызлык таләпләренә җавап бирмәгән. Күп кеше йөри торган объектларда Саентология ширкәве һәм Яхвә шаһитлары дини төркемнәре булган. Хокук сакчылары белдерүенчә, бина хуҗалары закон бузган. ГЭС бистәсендә урнашкан бу бинага кайчакта йөзләгән кеше килә. Элек биредә кечкенә базар булган, ә хәзер адрестан кала бернинди мәгълүмат такталары да юк. 7нче комплекста яшәүчеләр биредә нәрсә булуы хакында белмиләр. Эшкә керергә теләгәннәр, әмма ишектән уздырмаганнар. Видела очень много. В субботу, не знаю, толпа прям шла с автобуса, откуда они шли, очень много было. Здесь собираются, приезжают симпатичные молодые люди в костюмах. Ну вот, например, на той неделе здесь была массовая уборка. Человек, наверное, 20 выметали вот этот весь двор, все. Ну, может быть, труд это полезное, конечно, дело, но если этот труд во благо,
потому что Не знаем официально, но кажется, кто говорит, что тут и Иегова много. Особенно в субботу, воскресенье бывает. Много народу бывает. Я вообще категорически против того, чтобы вот это здание вообще здесь было. Лучше бы построили жилой дом, чем вот это вот здание. Непонятно, что никого не пропускают, ничего не известно, что там. Энергетиклар урамы жиде һәм жиде б биналарында яхвә шахитлары дини йолалар башкарган җәен суд терроризмга каршы законны бозуда гаепләп бинаны япты. Бу көннәрдә генә Ярчаллы проспекты 54-нче йорт адресы буенча урнашкан бүлмәләрдә күп төрле закон бозу очракларын теркәделәр. Прокуратура һәм куркынычсызлык буенча федераль хезмәт белгечләре биредә янгын куркынычсызлыгы таләпләре үтәлмәгәнлеген һәм терроризмга каршы закон бозу очракларын ачыклады. Бирегә Саентология ширкәве динен тотучылар йөргән. В связи с тем, что выявленные нарушения представляют реальную угрозу для жизни и здоровья граждан, как пребывающих в нежилых помещениях, так и находящихся вблизи указанного объекта с массовым пребыванием людей, прокуратура города Набережно-Челнинский городской суд был направлен исковое заявление с требованием о запрете эксплуатации указанных нежилых помещений до устранения выявленных нарушений. Бинада эвакуацион чыгу юллары булмаган, агач элементларына ут кабу куркынычы янаган. Суд әлеге таләпләрне нигезле дип тапты. Карар әле гамәлгә кермәде. Гүзәл Шихапов, Алексей Иванов, Ленар Султанов, яңалыклар. 4 кеше терелей янып вафат булды. Төнле Заря бакчачылык ширкәтендә килеп чыккан янгында берәү дә исән калмый. Биредә яшәүчеләр баштан төтен чыгуын күрә, аннары шартлау булды диләр. Янгын сөндерүчеләр килгәндә йортны ут чылгап алган була. Кирпич йорттан нибары күмергенә калган кичен бирдә 4 кеше булган. Йорт хуҗасы 50 яшьлек хатын-кыз, аның өйдәше тагын 1 яшь ир-ат һәм 19 яшьлек кыз. Бакчада булучылар алар нәрсәдер бәйрәм итә иде ди. Бергә яшәйләр инде. Хатыны не старший үзеннән инде. Немножко, по-моему. Аннан мен аларның, по-моему, 2 малайлары бар микән, ул хатынның. Аларны да беләдер. Ничек тимиде? Ну, азрак салган вакытлары буладыр инде. Шул. Бакчачылык ширкәте җитәкчелегендә хуҗабикә йортын тәртиптә тота иде дип белдерделәр. Бакчасында караган мунча төзегән. Инде 2 ел ул кышында биредә торган. Была печка в доме. Ну там даже не печка, там, по-моему, баня была. И она отапливалась прямо в доме. Или они оставили еду на этом. Там, по-видимому, еще гости у нее какие-то были. Йортны мич белән җылытканнар дип фаразлыйлар. Янгынның сәбәпчесе мичнең газ плитәсе белән янәшә торуда булырга мөмкин диләр. На момент прибытия пожарного подразделения в сообщества горел дом размерами 5×10. В результате пожара погибло 4 человека, 2 мужчин, 2 женщин. Предполагаемая причина – нарушение правил пожарной безопасности при эксплуатации печей. Хәзер янгынның төгәл сәбәпләрен ачыклаячаклар. Әлегә вафат булган бер ир-атның кемлеген дә белмиләр. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Алексей Иванов, яңалыклар. Татмедиа акционерлык җәмгыяте 2017 елның 2нче ярты еллыгына матбугатка язылучылар арасында янәдән призлар уйната. Төп приз – телевизор. Моннан тыш бүләкләр арасында цифрлы фотоаппаратлар һәм шулай ук сыйфатлы савыт-саба җыелмалары да бар. Иң күп газета-журналларга язылучыларны да кызыксындыру бүләкләре көтә. Акциянең шартлары буенча 2016 елның 30 декабрена кадәр Татмедиа акционерлык җәмгыятенең кимендә 3 басмасына язылырга кирәк. Язылу квитанцияләренең күчермәсен акция билгесе белән Казан шәһәре, Декабристлар урамы 2 яки подписка @tatmedia.ru адресы буенча җибәрергә кирәк. Тулырак мәгълүматны www.tatmedia.ru сайтыннан алырга мөмкин. Бу инде бигрәк тә инде үзебезнең милли татар газеталарына кагыла. Шул исәптән безнең шәһри Чаллы газетасына да язылсагыз, бик яхшы булыр иде. Аннан соң инде шәһәребездә башка Татмедиа агентлыгына караган газета-журналлар чыгып килә. Майдан, Көмеш кыңгырау, Челнинский известия һәм башка басмалар. Языл һәм телевизор акциясында 16 яшьтән өлкәнрәк булган барлык гражданнар катнаша ала. Әлеге матбугат басмалары арасында һичшиксез Мәйдан журналы булыр дип өметләнеп калабыз. Бу хакта тулырак мәгълүматны Мәйдан журналының 11-нче саны аша һәм Мәйдан.Татар сайты аша танышырга була. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүмат иде. Алдагы елларыгызны файдалы үткәрегез. Сау булыгыз.